الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. محترم جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүген без сезнең белән йоқы әдәбенә кагылышлы булган дуалар хакында сөйләшербез, иншааллах. وجعلنا نومكم سباتا деп Коръанда Аллаһ Тәгала йоқыны сезгә ял итү өчен бирдек ди. Һәм йоклар алдыннан мөселман кеше бисмика Аллаһумма амуту ва ахья деп әйтүе җитә. Синең исемең белән Раббым үләм һәм тереләм деп йоқы һәм аннан уяну, үлем һәм аннан терелүгә аваздаш буларак әйтелә. Яңадан бер кат кабатлыйбыз, мөхтәрәм җәмәгать. Бисмика Аллаһумма амуту ва ахья. Һәм мөселман кеше йоқыдан торганнан соң иң беренче эше Аллаһка шөкрана кылу булырга тиешле. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Йоклаган вакытта шайтан сезнең үстегездә ди 3 төйен төйнәп куя ди. Беренче төйенне чишү өчен Аллаһны мактау кирәк. Ягъни "Алхамдулиллаһи аллази ахьяна баъдама аматана ва илейхин нушур" дип әйтергә куша Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Мақта болсын Аллаһ Тәгаләгә. Ул безне үлемнән соң терелтте һәм без аңа яңадан кайтачакбыз. Яңадан бер кабатлыйбыз, мөхтәрәм җәмәгать. Әлхәмдулиллаһи аллази ахьяна баъдама аматана ва илейхин нушур. Аллаһ Тәгалә шушы дуаларны кулланып йоқларыбыз татлы булып, йоқларыбыз Аллаһ каршында ял итә торган булып туеп, Аллаһ каршында гыйбадат кылырлык көчләр җыеп уянырга һәммәбезгә насип булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.